Бүген үзенең 2 бишле матур юбилеен ерак дөньякта, Лянтор шәһәрендә гомер кичерешче якташыбыз Кадирова Фирүзә Рашид кызы каршылый. Аны матур юбилее белән ихластан тормыш иптәше Рашид Мөнирович, улы Ленар, килене Эльвира, оныклары Илназ, Эмилия, улы Рамил, килене Гөлфия, оныклары Данияр һәм Ралина котлыйлар. Яраткан хатыным, бәйләде безне Аллаһы Тәгалә гомерлеккә гаилә итеп. Әллә инде миңа гына шундый бәхетләр язганмы? Син бит минем өчен җир шарында да иң акыллы, иң сабыр һәм иң күркәм хатын. Мин беләм, ятлар гына түгел, хәтта үз-үземә дә көнләшеп яшим бәхетемә. Бер кайчан бер мине кимсетмәдең, ирне ир итеп яшисең. Шын хатын буларак гаиләдә үз урыныңны беләсең, ә урының синең патшалар тәхете. Үрим сиңа шәшкәләрдән таҗлар затлы ташлардан, бирим сиңа иң кыйммәтле бүләгемне башлардан. Ә бүләгем ул гомерлек сөеп яшәгән йөрәк, туган көндә шын күңелдән телим сиңа теләк. Инде хыял күңелемдә күптәннән яшәп килә. Синең белән ул хыялда бриллиант туйларым җитә. Әби белән бабай булдык, оныкларым бар хәзер, ләкин һаман синең өчен мин җан бирергә әзер. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без үзебез дә әти-әниләр булсак та, сез әти белән һаман безнең хакта көенеп, без дип акталып яшисез. Сезнең алда без түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәтләребезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә әти белән без балаларыгызның, оныкларыгызның кадер-хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Әти белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлар йөргәндә. Шулай матур каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Кадерле Фирүзә Рашидовна, тормыш иптәшегез, бала оныкларыгыз сезгә дип матур җыр яңгыратырга үтенделәр. Рәхәтләнеп соралуларын үтибез. Бәхетле булыгыз. Иң матур җырларны сайлап алып килдем. Эштәуган шушы кулларыңны җылысымда тыйдым кешемдә. Кулларыңа килем сәҗдә кылам, рәхмәтен кәй барысы işimde. Ümidelim gey kullarından, yaşırmeşi zilkar uğruna. Senin kullar jiteklerimi meşakkatli kırmış yoluna. Ümidelim gey yaşırmeşi zilkar uğruna. Senin kullar jiteklerimi meşakkatli kırmış yoluna. Tırmışı dilimi gelsin yalğız kağıt, acıtkandır indi kulların. Kullarına yal verirge diye üzüm şitti erkey kulların. Yaşırmeşi zilkar uğruna. Senin kullar jiteklerimi meşakkatli
Яшірмешін зінкар Фирүзімді Сенің қолар жетеклері мені Мәшәкәтлі шығындыр yoluna Bu yılda 4 yıllık yazgan idim 30 yıl dayar kıdası savaşı bulup şeker Kölye Hanım'a Onu benim eneyim Kula Benim eneyimden size koynar seni Bugün ol eneyim Zalda otura Eneyim basar Rahmet size eneyim basar Bu alkışlar size Tıpkı bilmez ana kullarına Yazsınıydı kayıken bu yarga Altını karı bilen ol gelgen Senin isimini o yarga Kuşamı gelebilirge geledi Kuşamı gelebilirge Yeşirmeşi zirkar uğruna Senin kullar jitekleri beni Meşakkatli durmuş yoluna Üminelim key kullarına Yeşirmeşi zirkar uğruna Kullar jiteklerim yine Meşakkatli durmuş yoluna Meşakkatli durmuş yoluna Ümid elerge kollarına Алдагы кытлау хатын Кадирова Фирүзә Рәшит кызы хөрмәтенә Урта Терешка авылыннан Юмангуловлар гаиләсе язганнар. Кыда-кыдагылары Равил абый һәм Раби апа, балалары Эльмира, Рамил гаиләләре белән юллаганнар. Кыдагыебезнең исемнәре безнең була Фируза. Ул җиһандагыча үз урынын җирдә дә алып уза. Күркәмлелек, мөлаемлек һич югалмас йөзеннән. Бик кадерле кешебез ул, нурлар балкы йөзеннән. Кояш белән булсын көнең, ай белән булсын төнең, бирешмәсен исәнлегең, сугмасын яшьлек гөлең дигән матур шигъри юллар белән башлаганнар алар үз язмаларын. Чын күңелдән, йөрәктәге иң кадерле, иң гүзәл хисләр белән истәлекле туган көнең, юбилеең белән котлыйбыз. Теләкләрнең ниндиен генә теләсәк тә аз булыр сыман. Син кыдагый, бездән ераклардан яшәсәң дә, аралашу җибебезне өзми яшисең. Бала оныкларыңа да, безгә дә үрнәк буларак гомер кичерәсең. Сиңа сыкланып, күз тимәсен әле дибез бер үк. Юбилеең белән котлап, кода белән тигезлектә, тиңлектә, пар канатлар булып яшәвегезне телибез. Балаларыңның рәхим шәфкатен күреп, оныкларыңның хөрмәтен тоеп, исәнлектә, саулыкта гомер итәргә язсын. 55 яшьлегең белән һич кенә дә картаймыйсың. Һаман яшь килеш күрәм, нурлы йөзең, мул куллысың, сыкландыра әле дә. Гүя кош зәңгәр күктә, син дөньяның яме дә. Кан кардәшләр булмасак та, без барыбер туганнар. Балаларыбыз кавышып гомергә пар булганнар. Куанырга бар оныкларыбыз, ул бәхет сезгә, безгә, ике якка да бик якын сөенеч һәммәбезгә. 55 яшь, әле көз түгел, ул бәрхет чоры гына. Тыйнак җилдә иркәләнеп, кымнарда кызынырга, сыкланырга хозурланып, дөньяның яме белән. Сау буллашма, әле иртә гомернең җәе белән. Бүген синең туган көнең. Телибез бәхет, шатлык, күңел күгең якты булсын, тәннән китмәсен саулык. Бер кайчан да картайма син, балкысын нурлы йөзең, әле бик ерак күренә картлыклы гомер көзең. Хөрмәтле Фируза Рашидовна, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылабыз, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп.